Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина таба койбір темалар турында. Келүүнүн максаты ишчи кадрлар әзірлеу. Шолда республиканың мәгариф һәм фән министры Илсур Хидиуллин булды. Шолда Junior Skills чемпионаты кысаларында муниципаль конкурс дәвам итә. Ярышларның үзенчәлекләрен иде һәм алар ни дәрәҗәдә котлаулы. Рәхмәт йөзеннән кара кызгылт сары тасма, Шолылар Георгий тасмасы Бөтен Россия акциясына кушылды. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 33 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолыда коронавирусның тагын 8 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 23 апрельгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 20203 очрагы теркәлде. Аларның 17306-сы терелгән, 43-е узган тәүлектә. Шолда эш визиты белән республиканың мәгариф һәм фән министры Илсур Хидиуллин булып китте. Визитның максаты эшче кадрлар әзерләү. Шола политехника көллиятендә Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгы коллегиясе утырышы узды. Ни өчен һөнәри белем бирүне үстерү майданчыгы итеп политехник көллиятен сайладылар, хәбәрчебез материалында. Безнең көллияткә рәхим итегез! Очрашу политехник көллиятенең уку остаханәләре буенча экскурсия белән башланды. Кунакларга фрезерлар установкаларын эретеп ябыштыру һәм әзерләү участокларын күрсәттеләр. Әлеге майданчыкларда металл конструкцияләр җитештерү буенча компетенциядә World Skills халыкара чемпионатында катнашу өчен милли җыелма команданы әзерләү бара. С 2019 года мы получили статус ресурсного центра распоряжением Кабмина и получили соответствующие материально-техническую поддержку в материально-техническом плане. То есть сделали ремонт учебного корпуса, мастерских и, соответственно, оснастили по современным тенденциям, требованиям уже и оборудованием соответствующим. Уку барышында студентлар практиканы шәһәрнең зур предприятиеләрендә узалар. Республиканың мәгариф һәм фән министры сүзләренә караганда, хәзер Татарстан эшче кадрлар әзерләүгә зур игътибар бирә. Политехник үзәктәге лабораторияларны күргәннән соң мин шаккаттым. Иң беренчедән монда янып торган, менә үзенең эшен сөйгән, яраткан хатын-кызлар эшли. Аңлыйсызмы? Бу минем өчен яңалык. Күп җирдә менә шундый авыр участокларда әйтегендә хатын-кызлар үзләренең көчен биреп, белемен биреп, кайбер вакытта ирләр эшли алмаган эшләрне дә балаларга өйрәтеп нәтиҗә алалар. Шуңа күрә бары тик уңышлар гына, исәнлек, саулык һәм матур киләчәк. Эш бирүчеләрнең фикерләре дә тыңланачак, базар ихтыяҗлары да исәпкә алыначак дип билгеләде Илсур Хидиуллин. Татарстан Республикасында барлыгы 41 ресурс үзәге булдырылды. 2021 елда тагын 2сен ачарга планлаштыралар. Подготовка у них к демэкзамену, где проходят демэкзамен сдают, и также мы готовимся по компетенции электромонтаж WorldSkills. Дема имтихан дөнья стандарты таләбе. Әгәр укучылар БДИ тапшыра икән, дема имтиханнар да тапшырырга тиеш. Алар ярдәмендә студентлар Россиядә генә түгел, чит илләрдә дә эш таба ала. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шолда Junior Skills чемпионаты кысаларда муниципаль конкурс дәвам итә. Бүген IT паркта лазер технологияләре компетенциясендә шәһәрнең төрле уку йортларыннан 6 катнашучы көч сынашты. Ярышларның үзенчәлекләре нидә һәм аларның ни дәрәҗәдә катлаулы булганын хәбәрчебез белеп кайтты. Конкурсантларга биремнәрне үтәү өчен барлыгы 4 сәгать вакыт бирелде. Бу вакыт эчендә һәр катнашучы лазер станогында буяу һәм ясау өчен макет булдырырга һәм төсле гравировка булдырырга тиеш. Данил Цуканов Junior Skills чемпионатында 8нче тапкыр катнаша. Киләчәктә ул нәкъ менә шул өлкәдә эшләргә планлаштыра. По времени я везде уложился, подбор режимов прошел успешно, цвета подобраны, режимы подобраны. Все модели вырезаны, отгравированы, отлично, все собралось. Компетенциядә биремнәр катлаулы дип сөйләде катнашучылар. Монда төгәлле һәм әлбәттә теоретик белемнәр кирәк. Задание очень сложное, то есть они должны правильно подобрать режимы на лазерном станке, чтобы вырезать и также выполнить цветную гравировку на стали. Лазер технологиялары компетенциясендә 12дән алып 18 яшькә кадәрге шолылар катнашты. Яшүсмерләрнең эшләрен компетентлы жюри катгый рәвештә 35 баллга кадәр бәяли. Конечно же, будем смотреть на точность изделия, чтобы совпадали по масштабу, чтобы совпадали по чертежу. И самое главное, чтобы
Было соблюдено техники безопасности. Junior Skills чемпионатының чираттагы муниципаль этабы 26 апрельда узашак душембе күнні бір юлы бірнеше компетенция буенча ярышлар үткәрелә. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Рәхмәт йөзеннән кара кызгылт сары тасма. 2021 елда бөтен Россия Бөек Ватан сугышына җиңүнең 76 еллыгын бәйрәм итәчәк. 9 май алдыннан илебездә һәм хәтта чит илләрдә дә Георгий тасмасы бөтен Россия акциясы уза. Кара кызгылт сары төстәге Георгий тасмасы Бөек Ватан сугышында җиңү көннең төп символының берсе булып тора. Аны ветераннарга һәм аларның казанышларына хөрмәт йөзеннән йөртәләр. Тик кара һәм кызгылт сары төсләрнең төтен һәм ялкынны аңлатуын бар кеше дә белми. Мы их нарезаем по 25 сантиметров, обжигаем края для того, чтобы они не лохматились. После этого делаем бантик, иголочку и уже готовы эти ленточки к вручению жителям нашего города. Һәм бу әле барысы да түгел, күпләр тасмаларына автомобиль антенналарына, көзгегә, рюкзакка беркетә, булай эшләргә ярамый дип аңлата волонтерлар. Бу көрәшкән һәм җиңүгә ирешкән халыкның ныклы рух символы. Георгиевская ленточка – это символ победы, да, для наших ветеранов, и нужно отдать им должное, да, и дань. Поэтому я вам сейчас покажу, как нужно правильно ее крепить. Обязательно к левой части, да, возле сердца закрепить и носить с гордостью. Шәһәр урамнарында Георгий тасмаларын 30 апрельдан өләшә башлаячаклар. Волонтерларны Җиңү паркында, Шишкин һәм энтузиастлар бульварында, шулай ук Азатлык майданында очратырга мөмкин булачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Диңгез деликатесларын сатып алырга өлгөрегез. Камчатка ярларынан улдык һәм балык сату күргәзмәсе һәр кешенең мөмкинлегенә карап йөрәк көнчыгыш продукциясын зур сайлау мөмкинлеге тәкъдим итә. Улдык һәм Камчатка балыгы тәмлегенә түгел, ә файдалы да. Ярминкәгә Green сәүдә үзәгенә килергә мөмкин. Чавыча, палтусок балык, корюшка, тунец, кызыл улдык, киштәләрдә ниләр генә юк. Балык һәм башка затлы ризыкларның бик зур исемлеге барсыннан да тәмләп карарга ымсындыра. В ассортименте более 35 видов рыб. Чавыча, конечно, царица лососевых, очень вкусно. Есть слабосоленое филе холодного копчения и горячего копчения. Белорыбица, кижуч, палтус. Очень большой выбор. Корешка, очень вкусная икра, слабосоленая, хорошая. Яңа әзерләнгән һәм сыйфатлы диңгез балыгының киң ассортименты озак уйларга мәҗбүр итмей, шулар инде чиратка тезелә. Омега. День 3 раза надо таблетку омега пить, а тут такая рыба камчатская, как уж не побаловала тебя. Ну, хочу все попробовать, узнать, что за рыба. Очень хвалят, говорят, камчатская хорошая. Ну, купили чавычи, вкусные, часто берем. Узнали по рекламе. Вот это место сейчас будете остальным тоже рекомендовать? Конечно, у нас на работе все берут. У меня семья предпочитает рыбу, поэтому, собственно, и приехала сюда. Наверное, я возьму вот эту белорыбицу и, возможно, еще белугу. Очень вкусно, молодцы, пусть привозят еще, мы рады. Исегезгә төшерәбез. Камчатка ярларынан балык һәм улдыкны Green сәүдә үзәгендә 25 апрельгә кадәр сатып алу мөмкинлеге бар. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 24 май көнне сәхәр 1 сәгать 13 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 18 сәгать 54 минутта башлана. Ураза тотарга ниятләгән кеше таң атканчыга кадәр ашамый һәм сәхәрсез ураза тота икән. Аның уразасы дөрес була, ләкин савабы азрак ди дин белгечләре. Чөнки Мөхәммәд пәйгамбәр сөннәтенә кергән бер гамәлне эшләмичә калдыра. Казага калган уразаларны Корбан һәм ураза бәйрәмнәреннән башка нинди көнне тотсаң да дөрес санала. Җәй көннәрендә ураза тотырга авыр булса, кыш көннәрендә тоту мөмкин. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. С 19 по 25 апреля долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ Green, первый этаж.